4 ноября в культурном центре ЗИЛ проходит большой сольный концерт Ильсии Бадретдиновой. Впервые Ильсия Бадретдинова приехала к нам в Москву порадовать своей музыкой, своим исполнением нас, и провести такой шикарный концерт живой музыки, а также необычной. Главным организатором вот этого концерта является Globox Promotion. Айдар – человек, который создавал немало концертов в Москве. Хотим его поблагодарить за такие интересные концерты. Почаще проводите такие интересные мероприятия. У Ильсии Бадретдиновой очень интересная подача, исполнение татарских песен. В такой шуточной форме мы слушаем эти песни, и нам будет очень весело просидеть сегодняшний концерт. Yaşımız 50 yaşımız, tugilse de yaşımız. Yağmay basarımız, mene şolly kaşımız. Dünya parasın kültürde, kültürşütte kaybetme. Dibir kaybet şiirlerine, uyumuz bir kaybetme. Yaşımız 50 yaşımız, yağmarsız yerlerde. Bana eşlikler, gülşeler yağsınlar. Yaşımız 50 yaşımız, yaşımız. Yaşın başında yok, yaşıtırman yaşamaz. Yaşamış kızın yürekte, ömrümüzün kızlara. Yaşaylarda oynaklara, koy yaşayın yüzlere. Var faydana şirket uyup, hasretlerde düşüre. Yaşıydı sene dünyada, yaşayıklı düşüre. Yaşıydı sene, yaşıydı yararsız yerlere. Ağaçlar, kişiler yağsınlar. Yaşımız 50, yaşımız. Yaşın başında yatalım, yaşıdırlar taşlarız. Sarayı bulmasa da var yaşarda büyürüz. Yaşımızda şarkımızda üzerimizi koyarız. Büyük sapı yenmezsek de şerleyin bilmezler. Sırrı şeylerden ilgi var aşka güler. Yaşımız 50, yaşımız yağmarsız yerlere. Ağaçlar, gençler yağsınlar. Yaşımız 50, yaşımız, yaşımız. Yaşın başına yatalım, yaşıdırlar yaşamaz. Yaşı dışı yaktı bir gün, saymadanlar saymasın. Bizim yanda ağlarımızın bekleyelim koymasın. Şabaşı yürek çıkanda yaşımız ne yaşımız. Gönlüler bilmektir onda bayılır. Yaşımız 50, yaşımız yağsız yerlere. Kardeşler, gençler yağsınlar. Yaşımız 50, yaşımız, yaşımız. Yaşın başına yatalım, yaşıdırlar yaşarız. Yaşın başına yatalım, yaşıdırlar yaşarız. Мәскәүдә уздырылган концерт былай гына килеп чыккан әйбер түгел инде. Ул һәрбер җырчының хыялы, миңа калса. Баштан авылларда йөрибез бәләкәй генә, аннан районнарда йөрибез, аннан шәһәрләрдә йөрибез һәм әлбәттә Мәскәүгә керәсе килә. Без беләбез, Мәскәүдә татарлар бик күп, бик зыялы, зауыклы,
yuqarı dərəcədəgi təmli xalq yaşayıb Məskəvdə. Əlbəttə, көрінәсі келе, өзіңді сынап қарысы келе, ежат білен бөлішесі келе. Мұнда мен адекватный хатын боларақ, Вашингтон ашық айтам, мен бәлки әзгіне эксклюзивныйрақ фруктыр, бүтән түрлірек азық. Теге хаман сайын ромашкалар турында, хаман сайын шишмә турында да жырлап беріп болмай, әзгіне башқа түрлірек. Шоның үшін, менә бұйыл кіріп қарайбыз әлі, халық ауыз етіп қарасын, біздің ижатны да андан қалғанын көз көрер әкірінгені. Biz бик тіләп, бик зарығып, сағынып һәм ашқынып келдік Мәскәү тамашачысы қаршысына. Һәм әйтәсе килә, мен инде Мәскәүдә җыелма концертларда күп тапкыр чыгыш ясаганым бар. Шундый рәхәт булып, шундый конкретный халык булып күңел түрендә калды Мәскәү халкы. Миңа калса кабул итәчәктер дип уйлыйм. Гадәттә минем коллегалар әйтәләр, менә Мәскәү концерты бик куркыныч диләр, әзерләнәбез, төне буена йоклап булмады, репетиция, шуның шәйбе, шундый тынычлык, дөресен генә әйткәндә. Минем күңелдә бернинди дә курку хисе юк. Шундый тыныч, шундый рәхәт, менә матурын әйттереп, мин пироглар белән чәй эчеп куйдым яшьле чәемне. Әкрен генә, менә 15 минуттан концерт башларга бернинди борчу хисе юк, ниндидер якын туганнар янына чыккан кебек зарыгып чыгам сәхнәгә. Сөйләшербез, аралашырбыз, кич утырыбыз бергә.
Бәләкәй генә күчтән әшенгән, но алай да ярап торсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Очень ее песни мне нравятся, я в машине еду и слушаю их всегда. Важный язык. Ну мы когда? Сейчас только поняли это. Почему? Потому что есть такие мысли в татарском языке, такие слова, что не переведешь на русский, душевные. Вот, я вот очень сожалею, что я не научила своих детей языку, а они своих внуков, своих детей тоже не научили. Ну они знают чуть-чуть, ну вот так вот. Мы жили в России, в Москве, и нас уже с молоду как-то не было такого, чтобы говорили в семье. Нет, сейчас стали концерты, Да, кстати, это очень сейчас, часто да. стали. Раньше очень мало было. Один Шакиров Раньше приезжал нет, и все. да. Это очень важно, знать свои корни, свои песни, свои истории. Даже, так сказать, нормальный, грамотный человек без этого просто не может. Әллә ашаудан калганмы, әллә зәхмәткә тарганмы, ябыла бөтен халык. Аштыралар, йөрерәләр, мода киеп килерәләр, яман сөяккә. Ашык кызлар, яшик кызлар, тамактар өлкән чакта. Модель булып йөри бирсәң, чәйгә карап вазмакта. Безнең кебек матур булып, бергә дүртә айтылар. Кылы кашына үзе йырда, майсыз икәнсез булар. Чәй белән тамак туймаса, аш килеш йоклап булмаса, ятыр өстәле аш. Ирләре тилергәннәрнең, кәл-кишер кимергәннәрнең, ятсын сөякләр тапшыр. Ашык кызлар, яшик кызлар, тамактан өлкән чакта. Модель булып йөри бирсәң, чәйгә карап. Безнең кебек матур булып, бергә дүртә айтылар. Кылы кашына үзе йырда, майсыз икәнсез булар. Музыкантларын уйнашка өйрәтә торган кеше. 16 ел минем белән Сергей Тихонов. Электән шулай килгәнгә, бабайлар яши белгәнгә, саккан ябык капак. Алгы яктан карасаң да, арткы яктан карасаң да, таза хатын, шәп хатын. Ашык кызлар, яшик кызлар, тамактан өлкән чакта. Модель булып йөри бирсәң, чәйгә карап. Безнең кебек матур булып, бергә дүртә айтылар. Кылы кашына үзе йырда, майсыз икәнсез булар. Ашык кызлар, яшик кызлар, тамактан өлкән чакта. Модель булып йөри бирсәң, чәйгә карап. Безнең кебек матур булып, бергә күктә айтылар. Кылы кашына үзе йырда, майсыз икәнсез булар. Кылы кашына үзе йырда, майсыз икәнсез булар. Таза хатын, шәп булар. Һәр бер тел сакланырга тиеш. Татар теле генә түгел, һәр бер тел. Милләт югала, тел булмаса, милләт югала. Монда башка сүз булырга да мөмкин түгел инде. Мин белән, мәсәлән, мин бик күп йөрим, дөнья буйлап йөрибез, чит илләрдә йөрибез. Һәрбер илдә бар татарлар һәм без күп, без бердән булырга тиеш. Әлбәттә, тел булган очракта гына без үзебезнең милләтне саклап калачакбыз. Бүгенге көндә, мәсәлән, миңа анда ниндидер социаль челтәрләрдән язып яталар икән. Менә сез тигенди, сез мондый дип, ләкин алар аны урыс телендә язалар. Вот вы неправильно поете, вы не так разговариваете, вы не так.
они пишут на русском языке. Это уже нехорошо. Әгәр дә алар татарлар икән, татар җөмләсен төгәл иттереп төзеп миңа язып җибәрсәләр, сез дөрес җырламыйсыз дип, мәсәлән, мин аны кабул итер идем. Һәм һәрбер телдә дә шулайдыр дип беләм. Бик мөһим, очень важно. Һәм без бүгенге көндә, мәсәлән, татар телендә сөйләшә белмәгән балаларны без орышырга тиеш түгелбез. Без орышырга тиеш аларның әтисен һәм әнисен. Балалар шәһәрдә яшиләр икән, алар шундый мөхиттә яшиләр, мәктәптә урысча, балалар бакчасында урысча һәм башка җирләрдә бөтен телевидениедан урысча. Әлбәттә, алар кайсы телне ешрак ишетәләр, шунларга ияреп китәләр. Бары тик өйдә татарча сөйләшкән очракта гына, әтисе белән әнисе татарча сөйләшкән очракта гына балалар татар телен саклап калачаклар. Мин монарга 100% гарантия бирә алам. Чөнки бала ул кабатлап яши. Баланы өйрәтергә кирәк түгел, балага үрнәк бирергә кирәк. Baba ikilette karşıdan taşlar çıkıp gitken şunday mahalla yaranlı şunday mahalla şunday mahalla şunday mahalla. Иң беренче чиратта татар милләтеннән булган кеше үз теленнән оялмаска тиеш. Мин бик авыр кабул итәм. Мәсәлән, менә монда кибетләргә керәсең, нидер сәүдә үзәкләренә керәсең, монда матур иттереп язып куйган була, бейджикта Айгөл дип, мәсәлән, инде. Айгөл дип түгел, Айгүл язып куйган, Гүзәлә язып куйган. Шуның эше. Киләсең дә исәнләшәсең, Айгөл, исәнмисез дип, миңа менә шушындай әйбер кирәк. Я вас не понимаю, басып торалар. Менә бу оят булырга тиеш. Шушы сүзләрне булса да татарча әйтергә тиеш һәм ул горурланырга тиеш. Үзенең Айгөл булганы белән, үзенең гүзәл булганы белән горурланырга тиеш. Үзен хөрмәт иткән очракта гына башкалар да хөрмәт итәләр. Кешедә дә шулай. Менә мәсәлән, мин үземне ничек куям, үземне ничек хөрмәт итеп куям, миңа шушындый мөгамәләдә булачаклар һәм башкасы да. Мин горурланып йөрим. Мин кая гына барсам да, мин әйтәм, мин татар кызы, мин авыл кызы. Бигрәк тә анда, мәсәлән, Казанда булганда, мине аңларга тиешләр. Чөнки мин Татарстанда яшим икән, мин күкрәк киереп йөрим, мине аңларга тиешләр, мин татар кызы. Монда килгәндә дә иң беренче оялмыйча үземнең милләтем белән горурланып әйтә белергә кирәк. С гордостью я татарка дип, мин татар кызы. Шул вакытта гына башкалар да сине хөрмәт итәчәкләр. Шәхсән мин үзем бик горурланам. Минем бик данлыклы тарихым бар. Һәм минем иманым камил, минем зур киләчәгем бар әле. Минем милләтемнең киләчәге бар әле бу дөнья йөзендә. Мин монарга ышанам, өметләнәм һәм татар булуым белән горурланам. Һичшиксез. Ruhumluklu hazır, Akkara'da hazır, Yerlem itmesini terbiye. Ki yaşların tutan, Elde bulsa otan, Rahmet eydir sinan, başı yiyen. Milli dediğimi yaşlarda öpmeli, Erler senin damarın çayın. Kızım bulsam da bin,
Kengashlar bo'ldi. Mana masalan qaraymiz, chet ellarga borabizda, unda nimadir turk eline borasan ekan, butun yerdan turk kuylari o'ynaydi, ham ular bir-birisi bilan turkcha söylashadilar. Qayerda Arabistonga borasan, ular arabcha kuylar tinglaydilar, arabcha söylashadilar, kibitlarda da arabcha aralashalar. Nishlab ali masalan bizning tatarlar gururlanmaska tiyishlar, emi? Шулай иттереп куерга кирәк. Матур иттереп, төгәл иттереп һәм горурланып, мин татар дип. Шул вакытта гына башкаларда үрнәк алып, татар телен, татар милләтен бөек халык иттереп кабул итә башлардар дип уйлыйм. Бу безнең яшьләрдән тора. Әбиләр, бабайлар, алар шулай әкрен генә инде хәзер татар концертларын карап, өйдә генә утыралар. Бала чагалар аны бөтенләй аңламаска мөмкин, ләкин менә әз генә фикере булган урта яшьтәге буын һәм бигрәк тә яшьләр, алар әлбәттә татарларның данын күтәрергә тиешләр. Без горурлансак, башкалар да безне хөрмәт итә башлаячаклар. Как думаете, как поднять уровень татарской культуры? Сөйләшергә кирәк, аралашырга кирәк. Һәм беләсезме, менә нәрсә генә дисәләр дә, мәсәлән, татар эстрадасы. Тотыналар анда. Менә шитек, татар шитеге киергә кирәк, татар түбәтәе киергә кирәк, татар күлмәге киергә кирәк. Ул чәчкә турында, ул ромашка турында булырга тиешкән башкасы. Бу минем фикерем, мин моның белән һич кенә дә килешмим. Әгәр дә без яшьләргә үзләре теләгән материалны бирмәсәк, алар тыңлый башлаячаклар урыс эстрадасын, алар шулай итәләр дә, алар тыңлыйлар чит ил эстрадасын, һәм алар үзләренең күңелләренә кирәк әйберне шуннан алалар. Без яшьләргә алар теләгән әйберне, ләкин татар телендә бирергә тиешбез. Алар өйрәнергә тиешләр. Мәсәлән, анда тотыналар теге. Нигә инде менә ярым шәрә күлмәкләр белән клип төшердегез, мәсәлән, татар җырлары андый булырга тиеш түгел. Алар телевизорны ачалар да, теләсә нинди ярым шәрә клипларны карыйлар, ләкин башка телдә. Әгәр дә булсын татар телендә дә әз генә нәрсәдер бар икән, аларның игътибарларын җәлеп итә алырлык. Алар бәлки кызыксынып татар телен тыңлый башларлар иде. Мин теге шишенеп сәхнәгә чыгыгыз да шәрә килеш клип төшерегез дигән сүз түгел бу. Ләкин менә бу рамкалардан чыгарга вакыт җиткән инде. Ниндидер бер теге төптә утырып торырга ярамый, ниндидер юнәлеш үсеш булырга тиеш татар эстрадасында. Шулайдыр дип уйлыйм мин. Гомумән яшьләргә бер нәрсәдән дә тыйырга ярамый. Яшьләр үзләренчә юл хәрәкәт итәргә тиешләр. Безгә аларга ярдәм итеп торырга кирәк. Татар телен камил белә торган кешеләр, сәхнә кешеләре, югары дәрәҗәдәге татар кешеләре безнең яшьләргә татар теленең тикә икәнлеген аңлатып торырга тиешбез. Karşımızı